Дилбәр Булатова, бию, 3-нче кисәк. Аделя Хәбибрахманова, шәрык биюе, дип игълан итте кыдаша. Мәйданга дәртле, назлы кей таралды. Мин яшь чакта үзем дә шәп бии идем. Мәктәптәге концертларда биетмичә калдырмыйлар иде. Әни дә, әти дә укытучы булгач, биемәс җиреңнән биерсең. Без инде үзебез шәрәк тыпырдый булганбыздыр. Татарчаның иң кәттәсе чуашча кигә иде. Әле дә хәтеремдә. Миннән дә шәбрәк биюче авылның иң текә егете Петрәү Фирдәүсе. Кулларын канаттай җәеп, гармунчы мөҗәйгә бара торган иде. Әйдәле чуашчыны теттерепме теттерә Фирдәүс. Без кечерәкләр аның күн итекләре артыннан күтәрелгән тузанны сулап, кызыгып карап катканбыз. Ә ул юка иреннәрен җептәй кысып, кәкрерәк борынының канатларын зәһәр киереп, әшитеп, сызгырып җибәрә. Ботларына алмаш-тилмәш суккалап ала. Табаннар, ничек ут капмый диген аларга. Үкшәләре үләннәрне изеп, ул биегән урын кап-кара туфракка әйләнә. Минем нинди генә концертларны караганым булмады, Казанның үзендә академик бию ансамбле чыгышын карадым. Әмма Фирдәүс кебек үз-үзен аямый, баскан җирендә ут чыгарган биючене күргәнем булмады кебек. Хәер, алдашам. Андый дәртне, андый гаярлекне мин диңгездә ял итәргә баргач, Абхаз биючеләрендә таныган идем. Сәхнә алар өчен тар иде. Аларның егетләре бәйгегә ашкынган чабышкылар сыман сәхнәгә сыя алмагандай ярсып биеделәр. Юк, биемәделәр алар. Алар ыштылар, талпындылар. Аларның һәр хәрәкәте бер мәгънә аңлата иде. Бираздан кызлары чыкты. Миңа үзебезнең биючеләрне күреп өйрәнгән кешегә Абхаз кызлары артык горур, артык кырыс булып тоелдылар. Алар бер тапкырда елмаеп карамадылар. Күз күнегелгәнчә токмаш кисү, самавыр кайнату, урак уруны аңлаткан тыз-бызлы хәрәкәтләрне дә ясамадылар. Ярарга, ышарга тырышмадылар. Алар үрәк атып, залдагы тамашачыга бер илтифатсыз хәлдә үрәк атып аккышлар сыман салмак кына йөзүләрендә булдылар. Шуннан бер пар алга чыкты. Егет кыз алдында ничек кенә бетерелмәде, ничекләр генә ыргымады, тезләнеп күкрәк сукты. Кынындагы кылычын суырып чыгарып, күзгә күренмәгән дошманнарны да кайратып булашты. Кыз йөзенә шунда гына саран елмаю кунды. Һәм бу елмаю беркемгә дә багышланмаган иде. Кыз өчен дөньяда башка беркем дә юк. Аның сизелер-сизелмәс кенә елмаюы теге егет өчен генә иде. Көнче кеше булмасам да, мин шул чак көнләшеп куйган идем. Теге егет урынында булу өчен горур Абхаз кызының тик миңа багышлап елмаюын татыр, әллә нәрсәләр бирер идем. Ләкин минме соң инде кайнар канлы тау егете белән ярыша алыр кеше? Минем шилт итеп кенә торган гәүдәм ачлы-туклы сугыш еллары галәмәте. Гомер буе кимсенеп йөргән буем беләнме? Ул арада дәртле назлы шәрык көе мине яңадан үз авылыма, шал кылганлы җыен тавы итәгенә алып кайтты. Мәйдан уртасына күбәләктәй җилпенеп бер кыз йөгереп чыкты. Мин тәүдә ни булганын аңлый алмый тордым. Авызым ачылып китте. Кошларым җыерылды. Бу бала ярым шәрә иде бит. Дөрес, аның яшь зифа гәүдәсе ымсындыргыч дәрәҗәдә гүзәл. Аның бер генә дә килмәгән җире юк. Тик ник соң булай шәрә чыккан ул бу хәтле халык алдына? Ник һәр кемгә ярарга тырышкандай имәнгеш татлы итеп елмая? Нигә бу матурлыктан шымлы афәт исе аңкый? Шәрык биюе дигәч, мин аны төрекләрнеңме, яисә башка берәр көнчыгыш халкыныңмы милли биюе дип торам. Ә бу бит гарем, ягъни хәрәм бию. Аулак бүлмәләрдә аерым публика өчен генә башкарылучы бию. Минем күз алларым караңгыланып китте. Аптырап, як-ягыма карандым. Барча адәм йылан авызына кереп барган бакадай сихерләнеп, уртада иерелгән сынга текәлгән.
Бары тик уң як читтәге ак яулыклы берничә кортка гына йөзләренә канәгатьсезлек билгеләре чыгарып, мәйданны ташлап, автобуслар торган якка китеп баралар. Сул якта алдарак торган бер сабый, 3-4 яшьләрдә булыр, кей уңайына теге уртадагы кыз кебек үк итеп, нәни гәүдәсен боргаландырырга маташа. Әнисе аңа карап, сөенечтән кояш кебек балкый. Ортымда кемнеңдер бик зәһәр бишәнеңдер инде теш арасыннан сыгып сөйләнүе ишетелде. Я Аллам, тәмам гарыкласа бу шарык биюеннән ирләребезне аздырып бетерәләр бит инде. Кортлар балачага дип тормыйлар. Бу газизәттәйнең оныгына ни калган? Тәртипле генә кыз үзе юк исә, бар байлыгын мир алдына чыгарып селкетмәсә. Мин тәүге тапкыр бишә кеше белән теләктәш булып, күбрәк булса иде мондый усаллар дип уйлап куйдым. Күз карашым ирексездән тагын теге кызга юнәлде. Аның хәрәкәтләреннән әллә нинди шәһвәти вәсвәсәләр тарала иде. Мин хәтта ул нәфселе теләкләрне күргән кебек үк булдым. Алар кара төтен телләре сыман булып кешеләрнең аяк асларына үрмәләделәр. Кешеләрнең авыз ачып торуларыннан файдаланып, авызларына кирип киттеләр. Күз нурларына ябышып, хәтер зиһеннәренә чорналдылар. Ә кыз биедә дә биедә. Көнчыгыш халыклары хәрәм сарайларында карап күңел ача торган бию минем туган авылымның җыен тавы түбәсендә азынып-мазынды, шашынып-шашынды. Кылган чәчле тау бабай башы тиелгән кешедәй калтыранып куйгандай булды. Гәрләнүдән тамагыма тиер тыгылды. Дәртле һәм назлы көнчыгыш көе инде миңа мыскыллау булып ишетелә иде. Бу бала үзе дә аңламыйча, сизмичә, хәрәкәтләре белән хәтәр гамәл кыла иде. Гомер күрмәгән. Гайры табигый бу хәрәкәтләр авылыбызның күктә канат каккан кышкайларын, инсез калган мәхәббәт шыршыларын, магрур имәннәрен, оялчан каеннарын кимсетә иде. Безнең аяк тәпиләренең изләре калган, безне тудырган, үстергән, туйдырган җиркәйне, авыл читендә икмәге тулышып яткан басуларны, шелтерәп агып яткан тыйнак инешебезне, урман читендәге кечкенә тын зиратны кыерсыта иде. Әгәр дә әрвахлар була торган булса, алар бу әкәмәттән уялып, җир читенә качышып беткән булырлар иде. 6-7 баланың тамагын туйдырыйм дип, нужа камыты тарткан безнең әнкәйләрнең, сугыштан кайтмый калган ирләрен көтеп саргайган тол хатыннарының рухлары рәнҗеп, безгә үпкәләрләр иде. Мин бу баланы гаепләмәдем. Бу биюнең мәйданга чыгуында аңа караганда өлкәннәрнең гаебе зур иде. Алар нәрсә уйлаганнар? Әти-әниләре нәрсә караган? Хәтта җил дә тынып калды. Бик тынчу булып китте. Мин үзем дә сизми торып бастым. Хатыным гаҗәпләнеп, миңа күтәрелеп карады да, яңадан биюче кызга төбәлде. Минем мәйдан уртасына чыгып, теге кызны туктатасым, җилтерәтеп әти-әниләренең кулына илтеп тоттырасым килде. Әмма мин алай итә алмый идем. Алай итсәм, ай бабайның дәрте кытырган дип бот чабып көләчәкләр иде. Теге кызның кызган баштан мине калтырап торган кечкенә бер картны төртеп егуы да бик ихтимал иде. Кызганыч ки, әмма мин көчсез һәм чарасыз идем. Эскәмияне атлап чыктым да, тамаша урынын ярым ай рәвешендә урап баскан тамашачыларны йырып, күз күргән якка атлап киттем. Мин инде башкача шигырьләр язмаска һәм китаплар чыгармаска карар иткән идем.